Исәнмесез, эфирда Татарстанның көнья көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Селимжанова бүгенге программада. Пассажирлар ташу контрольда тотыла. Автоинспекторлар оешмаларга беркетелгән транспортка айрым игътибар бирә. Скульпторлар изеннән яшь авторлар Әлмәт картиналар галереясында үз иҗатларын тәкъдим иттеләр. Яңгыр боткасы пеште, чуашлар учук бәйрәмен билгеләп үттем. Халык нинди борынгы йолаларны саклап калган һәм ел буе яхшы уңыш булсын өчен ни кирәк? Үле мәчет тарихы дәвамын алдым. Вакыйга шаһиты сүзләренчә, Әлмәтнең Гафиятуллин урамындагы бер йорт янында бер бала мәчене буяулы чиләккә манган. Аннары аның белән асфальтта рәсем ясаган. Бу көннәрдә балаларны ата-аналары белән һәм шаһитларны полиция бүлегенә әңгәмә өчен чакырганнар. Балаларның ата-аналарына карата Россия Федерациясе административ хокук бузулар кодексының 5-35 маддәсе буенча административ җаваплылыкка тарту буенча беркетмә төзелде. Балалар үзләре профилактик исәпкә куелачак. Бер баланың әтисе шаһит зооактивист өстеннән ариза язган. Полицейскийларның аларның өйләренә килүе һәм әңгәмәләре төшерелгән видео интернет шелтәренә эләккән. Хәзер әлеге факт буенча белгечләр тикшерү үткәрә. Ел башыннан Әлмәт автоинспекторлары 175 автобус йөртүчегә штраф салганнар. Айга ким дигәндә 2 тапкыр юл патруль хезмәткәрләре тематик рейдка чыга. Автобус профилактик чарасын эре транспорт чишелешләрендә үткәрәләр. Юл патруль хезмәте экипажы белән бергә рейдта безнең иҗат төркемендә булды. Утренние проверки, вечерние проверки. Проверяют. Ойдар Ибрахимов руль артында 82 елдан ук йөри. 1987 елда автобус руль артына утырам. Хәзер ул шәһәрнең нефть сервис оешмаларының берсендә вахта автобусы йөртүчесе булып эшли. Көнгә 50гә якын кеше ташый. Ират хезмәтенә җаваплы карыйм. Тизлек режимын үтим, иминлек каешын эләктерә. Айга ким дигәндә 2 тапкыр юл патруль службасы хезмәткәрләре, Әлмәт предприятиеләре, шәһәр һәм шәһәр-ара җәмәгать транспорты вахтларын тикшерә. Бу юлы инспекторларның күз уңына оешмаларга беркетелгән транспорт эләкте. Әгәр хокук бузу ачыкланса, җаваплылыкны машина йөртүче белән аның оешмасы үзара бүлешәчәк. Ләкин руль артында утыручы яки пассажир куркынычсызлык каешын эләктермәсәм, җәза машина йөртүчегә генә эләгәчәк. Гадәттә иң тыгыз трафиклы юл чишелешләрен сайдылар. Бу юлы су 5 боҗрасы булды. Аның аша гадәттә нефтчеләр йөри. Машина йөртүчеләр персоналны объектлар шул исәптән шәһәр янына һәм шәһәр буенча ташый. Профилактик чара вакытында инспекторларга кагыйдә бузучылар очрамады. Ел башыннан район инспекторлары 175 тәртип бузу очрагын ачыклаган. Зәйдә өлкән сыйныф укучылары өчен чыгарылыш кичәсе уздым. Мәктәптә үткән 11 ел артта калдым. Егет һәм кызларны алда олы тормыш көтә. Кемнәр зур үрләр яуларга өлгергән? Адилә Борханова белә. Зәйнең 146 чыгарылыш сыйныф укучысы тормышында истәлекле онытылмаслык матур мизгелләр. Алар 11 ел буе белем алган туган мәктәпләре, яраткан укытучылары, сыйныфташлары белән саубуллаша. Имтихан алдыннан була торган йокысыз төннәр, борчылу, дулкынланулар барда артта хәзер. Мин бүген бик күтәренке рухта, бик сөенечле көн бүген. Олы тормышка тагын бер адым атлыйбыз. Әгәр дә инде без аерылсак та, шундый күңелле хисләрне үзебезнең йөрәгебездә саклаячакбыз. Малай кызларны бөтенләй яңа билгесез шул ук вакытта кызыклы да җитди дә тормыш көтә. Олы юлга озатканда аларга өлкәннәрнең үгет насихаты бер дә артык булмаячак. Алла бирсә барсы да яхшы булыр дип өметләнәбез. Чөнки моңа кадәр безнең балалар йөзгә кызыллык китермәде. Алга таба да шулай булыр. Олы тормыш юлына аяк басучы укучыларны истәлекле көннәре белән район башлыгы да тәбрикләп, изге теләкләрен җиткерде. Барыгызны да бәйрәм белән бүгенге көнгә. Киләчәктә дә балаларга үзләренең юлларын табып, тормышта үзләренең юлларын тапсыннар. Фән нигезләрен үзләштергән егет кызлар аларга һәрвакыт терәк таяныч булган әти-әниләр мәйдан уртасына чакырыла. Район башлыгы 29 чыгарылыш сыйныф укучысына укудагы аерым уңышлары өчен алтын медальләр, алтын фонд статуэткалары, рәхмәт хатлары тапшыра. Рус теленнән бердәм дәүләт имтиханын 100 балга тапшырган 6нчы мәктәп укучысы Анна Николаенко белән Түбән 5 мәктәбеннән Эльвина Гәрәевалар да аерым хөрмәтләнде. Эльвина һәм аның әти-әнисе Исаак Мирзаимович Татьяна Маринвиловна. Эльвина татар әдәбиятыннан республика олимпиадаларының җиңүчесе. Мен рус теленнән 100 балга тапшырдым. Рус теле булгач бик авыр иде. 100 бал булуына үзем дә ышанмадым.
Иң беренче инде 100 балны күргәч еладым. Шунлыкта да инде шатлыктан. Хәзер дә шаммыйм әле. Үземнең укытучыларыма рәхмәт әйтәсем килә. Башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галеев 19 чыгарылыш сыйныф укучысына Олимпия резервлары һәм Ватанга хезмәт итәм номинацияләрендә лаеклы бүләкләр тапшырды. Вдвойне приятно, что Василь заслуженные награды сегодня получает из рук отца. Чыгарылыш кичәсе гадәттәгечә мәктәп вальсы белән төгәлләнде. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Ознакайда быелның 100-нче парын котлау тантанасы узды. Яшьләрне тәбрикләү өчен әти-әниләре, якыннары, район җитәкчеләре һәм ЗАГС бүлеге әгъзалары шәһәрнең мәдәни үзәгенә җыелды. Тулырак киләсе материалда. Һәр ел сайын 100-нче яшь парын зурлап тәбрик итү Азнакай районында матур традициягә үрелгән. Бу юлы да мәдәни үзәктә Илнар һәм Ләйлә Мөхтәсимовлар гаиләсе теркәлде. Илнар үзе Ютаз районы егете, нефтче һөнәрен сайлаган. Ләйлә Азнакай кызы. Бүгенге көндә сәүдә өлкәсендә хисапчы булып эшлим. Инде дуслыгыбызга 10 елдан артык, диде егет шатлыгын яшермичә. Яшьләрне истәлекле көннәре белән район башкарма комитеты җитәкчесе Айда Шәмсетдинов тәбрикләде. Телевизор. Яшьләрнең шатлыгын әти-әниләр, дуслары, туганнары да уртаклашты. Исән сатырсыннар, кавыштылар, парлашып, бергә яшәсеннәр, сәламәт балалар үстерсеннәр. Бу бәхетләре гомерлек булсын. Шул безгә киләчәктә ныклы ышаныч булсыннар. Сүз уңайыннан бүгенге көндә шәһәрдә яңа никахлашу үзәге төзелеп килә. Яшь парлар инде бу елның азагында ук яңа бинада язылыша алачак. Агач, гипс, бронза. Казан сәнгатьчеләре үз иҗатларында кулланган материалларның бу бер өлеше генә. Әлеге команда кулында һәр материал җанлана. Әлмәт картиналар галереясендә «Точка прикосновения» дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Авторлар фикеренчә, һәр кеше үз тормышында нинди дә булса эз калдыра. Бу аларның төп идеяләре. Скульпторлар белән безнең җат төркеме таныштым. Муса Джалил есть. Харис Якупов есть, вот еще Харис Якупов. Тимофей Тюрин, рәссам, скульптор һәм медальер. Рельеф дөньясы аны бигрәк тә җәлеп итә. Иҗатчы фикеренчә, бу үзенә күрә дәүләт елъязмасы. Медальоннар буенча хәтта ил һәм дөнья тарихын өйрәнергә мөмкин ди ул. Экспозиция өстендә 6 кеше, элекеге төркемдәшләр һәм хәзерге дуслар, фикердәшләр эшләгән. Алар барысы да «Точка прикосновения» күргәзмәсе авторлары. Һәркемнең үз стиле һәм күзаллавы бар, әмма алар иҗади дөньялары очрашкан уртак нокта тапканнар. Скульпторлар агачны иң яхшы материалларның берсе дип саныйм. Еш кына ул авторларга үзе үк сынның идеясын һәм формасын әйтеп тора кебек. Текстурасына килгәндә дә иҗатчылар аның матурлыгын ассызыклый. Әмма бронза белән эш күпкә авыррак, байтак вакыт һәм түземлек таләп ителә. Хәер, оста кулларда һәр материал җанлана. Зөлфия Мөхәммәдиянова куллар сыны ясаган. Гадәттә аларны иконларда сурәтлиләр. Кулларның мондый торышым изгеләргә хас. Күргәзмә Казанда һәм Яшел үзәндә булып кайткан инде. Әлмәт картиналар галереясендә экспозиция 20 августка кадәр эшләячәк. Ири чәчәкләре бакчага бик матур һәм зәвыклы төсмер өстим. Баулыда яшәүче хуҗабикәм аларны үстерү серләре белән уртаклашты. Гаиләнең зур булмаган бакчасында 15 төр ирис һәм башка бик күп чәчкәләр күрергә мөмкин. Индира Сайфуллина дәвам итә. Без килгән вакытта да Тухватуллиннар бакчада иде. Бәрәңгү тау түтәлләргә су сибү эшләре белән мәш киләләр. Илмира исә үзенең яраткан чәчәкләре янында. Аның сүзләренчә, бакчада гөлләр үстерү рәхәт кенә, ә ирислар үчетү авырлык тудырмый. Алар әнисе белән бергәләп чәчәкләрнең төрле төрләрен үстерәләр. Они не очень любят влагу, их не надо много поливать. Ирисләр айрым карау таләп итми, алар май аеннан июльгә кадәр чәчәк ата. Дымны алар бик яратмыйлар, шуңа күрә еш су сибәргә кирәкми. Җәй коры булса, атнага 3 тапкыр җитәм. Суны тамыр астына ук сибәргә кирәк, һәм сабаклары озын булу сәбәпле гел бәйләп тору зарур. Вырастают, и их нужно будет всегда подвязывать. Чәчәкләр йомшак туфрак ярата, аларның төпләрен йомшартып торырга кирәк. Шулай ук чәчәкләр эре булсын өчен атып беткән чәчәкләрне алып
яки кисеп торырга кирәк. Хуҗалар сүзләренчә иртә яздан тюльпаннар, аннан ирисләр, лилия чәчәкләре, соңра гладиолуслар һәм башка бик күп төрле чәчәкләр көзгә кадәр аларның бакчасында күзне сөендерә. Бакчада гына түгел, чәчәкләр урам якта да күпләп утыртылган. Алар урамга ям бирә һәм хуҗаларның уңган куллы булуы хакында сөйли. Индира Сайфуллина, Булат Минхажев, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Борынгы мәҗүсилек традицияләре Әлмәт районының Иске Суркин авылында сакланып калган. Кама Орягы чуашларының Учук фестивале биредә инде 15нче ел уза. Җирле халык Тура исемле Аллага табигать көчләренә ышана һәм ел саен уңыш мул булсын өчен корбан чала. Чуашларның милли бәйрәмнәре ничек узды? Лениногорск районынан келгән бәйрәм кунагы Марина Владимирова чуашларга карата аеруча җылы хисләр тоя. Ул Башкортстанның Яктыкүл авылында 50 ел яшәгән. Туган ягында бик күп чуаш гаиләләре яши икән. Аларның ата-бабалары кайчандыр нәкъ менә Иске Суркиндан күчеп килгәннәр. Ханымның иптәшенең әби-бабалары да чуашлар. Марина Владимирова сүзләренчә, әлеге халык бик талантлы. Учук мәҗлеслекнең борынгы традициясе нәкъ менә Иске Суркинда табигатьнең көченә ышанучы чуашлар сакланып калган. Аксакаллар иң элек Учук көнен Оннан соң әзерлек башлана. Иртәнге якта догалар белән үгез малы корбан чалына. Ел буе киләсе бәйрәмгә кадәр хайванның башы һәм тояклары изге имәндә эленеп торачак. Шандулар буенча Тура Алласы корбан турында әнә шулай белә һәм юмарт уңышка фатиха бирә. Шуннан соң үгез итеннән ботка пешәләр. Сыйны чуаш эчемлеге сара белән иң элек изге имән астында урнашкан чишмәгә китерәләр. Барлык илаулар тәмамлангач кына бәйрәм кунакларын сыйларга кирешәләр. Әлмәт районында 70-кә якын милләт вәкиле яши. Алар барсы да үз традицияләрен саклыйлар. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрдә хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар, кабат очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.